الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғалымларны юқтан бар қылып, бізні өзінің көпмегіне санасақ та санап бітірі алмаслық сый-хөрмәтләрендә, киң ниғмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мақтау ва улуғлауларыбыз булсын. Жир һәм күкләргә Аллаһның рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: «Я әйюһәлләзина аману тақуллаха хаққа туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни аның әмерләрен тиешенчә үтәгез, харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә, ягъни үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Аллаһ Тәгалә камил. Үзенең заты белән дә, исем һәм сыйфатлары белән дә, һәм Аллаһ Тәгаләнең камиллеген без күрәбез аның кылган гамәлләрендә, аның мәхлукларында. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә Нәхл сүрәсенең 88-нче аятында әйтте: «Ва тарал җибала тахсабуха җамида». Һәм күрерсең син тауларны ди, ул таулар bir урында торган кебек ди, хәрәкәтсез кебек ди. Ва хия тамурру марра ас-сахаб ди. Ләкин кыямәт көнендә ди, сез күргән шул таулар, горур таулар болытлар кебек күктән ишеп йөрерләр ди, күк буйлап ишеп йөрерләр ди. Суналлаһи-ллази атқана кулля шей. Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бу ди, Аллаһның ясаган нәрсәләре ди. Һәм Аллаһ һәр нәрсәне камиллеккә ирештерде ди. Довел каждую вещь до совершенства ди. Шуңа күрә җәмәгать, җирдә дә, күктә дә, табигатьтә дә без күрәбез камиллек. Biz sizning bilan yaratib o'qigan Tabarak surasida da Alloh Taala aytadi: "Allazi xalaqa sab'a samawatin tibaqa." Alloh 7 qat ko'klarni qat etib tizib qo'ydi dey. Tizib qo'ydi. Ma tara fi xalqir rahmani min tafawut. Ham sindi Allah'ın бар иткән нәрсәләрендә bir кимчелек тә тапмассың ди. Югыл күкләрдә кимчелек. Фарҗи'ил басара.
Хәл тара мин футур. Bir қарағаннан соң, яңадан қайтар қарашыңды дейді. Тағын қарады көкләргә. Шул көкләрдә бірәр ярық, бірәр тишек, бірәр йыртық, бірәр кимшелек күрәсеңме дейді. Қарашың арып, яңадан төшәр дейді. Ләкин кимшелек таба алмас дейді. Шуңа күрә Аллаһ камил, һәм Аллаһ камиллекне ярата. Һәм Аллаһ та, аның илчесе дә саллаллаһу алейхи ва саллям бәндәләрен камиллеккә чакыра. Кешеләр камиллеккә омтылырга тиешләр. Хәтта кулыңны күтәреп, Раббыңнан җәннәт сорыйсы булсаң, ярамый сорарга: "И Раббым, тап инде миңа шунда бер урын. Мин гынахлы бәндәңә җәннәтнең бер пишмагыннан булса да, тап инде бер урын" дип сорарга ярамый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ва иза саалтумуллаха фасалухул фирдаус." Әгәр дә Аллаһтан җәннәт сорарга булсагыз, фирдаусын сорагыз ди. Ә фирдаус фа иннаху васатул җанна. Ул җәннәтнең түре. Җәннәтнең иң түре. А'лал җанна. Җәннәтнең иң биеге. Һәм шушы җәннәт өстендә Аллаһның гарышы. Битте, бүтән анда инде гарыш китә. Шуңа күрә менә бу хадистә безне күрсәтә нәрсәгә? Аллаһы Тәгаләдән сорарга иң хәерлесен, иң зурысын. Җәннәт кенә бир дип калмыйбыз. Я Раббым, безгә җәннәтнең иң биеген бир дибез. Әгәр дә кеше Аллаһы Тәгаләдән аңлап, калбы һәм йөрәге аңы аша үткәреп җәннәтул фирдаусны сорый икән, димәк ул Аллаһтан сорый фирдаус җәннәтенә илтәрлек иман. Фирдаус җәннәтенә илтәрлек гыйбадат. Фирдаус җәннәтенә илтәрлек иң хәерле гамәлләрне сорый. Уртасын гына түгел, астын гына түгел, иң хәерлесен сорый. Димәк, ул үзенең гыйбадатын төзегәндә дә, муамәләтен төзегәндә дә, ул хәтта дөньясын төзегәндә дә, ул тырышырга тиеш иң хәерле итеп, камиллеккә якын итеп эшләргә. Һәм бу мөселманның тормыш кагыйдәсе булырга тиеш. Менә җәмәгать, бүген без күрәбез. Интернетта бик күп реклама бар. Сәүдәгәрләр, предприниматель, бизнесменнар бигрәк тә шушы санкциялар таралган заманнарда көрәшәләр үзләренең сәүдәләре өчен. Бизнесларын үтермәскә тырышалар. Чөнки җиңел түгел. Аллаһ Тәгалә мөселман кардәшләребезгә үзләренең кәсепләрендә, сәүдәләрендә ярдәм бирсен, бәрәкәт бирсен. Алар бай булсалар, закатларын да бирәләр. Алар бай булсалар, мәчетләргә дә бирәләр, мәдрәсәләргә дә бирәләр. Шуңа күрә без аларга дуа кылырга тиеш җәмәгать. Һәм шушы авыр вакытларда исән калыр өчен әллә нинди тренингларга баралар, бизнес тренерлар, коучерлар яллыйлар, акчалар түриләр. Мин әйтмим, булар кирәкми дип. Бу дингә каршы дип әйтмим. Юк, аларның да төрлесе була, бик файдалылары була, бик күп китаплар укыйлар. Ләкин җәмәгать, уйлап карасак, Аллаһның китабы Коръән һәм илчесенең сөннәте ул безне өйрәтү генә түгел, ул безне тәрбияли шушы рухта. Сорыйсың икән Аллаһтан җәннәтне авызың ачып, фирдаусны сора диде. Вакшылланма диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Иң зурысын сора диде. Димәк, гамәлләрнең дә Аллаһтан иң яхшысын сора диде. Ярар инде үземә ярый торган бер әз генә намазымны укыйм инде, уразамны тотам инде. Юк, укыйсың икән намазыңны иң хәерле итеп укы. Тотасың икән уразаңны иң хәерле итеп тот. Менә бу безне мотивировать итәргә тиеш беренче урында. Бизнес коучерлар түгел. Һәм бу безнең тормыш кагыйдәсе булырга тиеш. Һәм мөселманнарның
Кай вакыт бу дөньяга килеп, бу дөньяда ник туганнарына үкенеп яшәүләрен, бер нәрсәгә омтылмыйча, көрәшмичә яшәүләрен күреп гаҗәпләнәсең. Менә бит Аллаһның китабы. Менә бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәте. Һәм бу һәрбер гамәлдә. Безнең көндәлек гамәлебез безне тәрбияли. Хәтта җәмәгать тәһарәт алып намазга килдек. Намазда тәһарәттә камиллек. Бер караганда нәрсәсе бар инде? Кулыңны юдың, авызыңны, борыныңны шайкадың, мәсихыңны кылдың да аягыңны юып килдең. Юк. Пәйгамбәребезнең сөннәте бу гыйбадәтне дә камиллеккә күтәрә. Осман ибн Гаффан радиллаһу анһу әйтте, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте ди: "Мен тавадда'a fa ahsana al-wudu'a." Кем ди тәһарәтен алды, һәм тәһарәтен күркәмләштерде ди. Матурлады ди. Килде китте генә түгел. Мин аннасын уйлый, авызны җудыммы соң әле мин? Борынны шайкадыммы? Юк. Юк, күңелеңне биреп. Шушы гыйбадәткә күңелеңне биреп, кем тәһарәтен матурлады ди, ягъни сөннәтләре белән, мәкрухларыннан сакланып, һәрбер нәрсәне урынына җиткереп, юып тиешенчә 3 мәртәбә кайсы урыннарны 3 тапкыр кирәк. Кем ди шушы тәһарәтен күркәм рәвештә алды ди, аның ди тәненә җыелган гынахлары чыгар ди. Тәһарәт белән чыгар ди, хәтта тырнак астына җыелганнары да чыгып китәр ди. Бу Имам Муслим риваятендә килә. Шуңа күрә карагыз, хәтта юынасың икән намаз алдыннан тәһарәт. Тәһарәтеңне дә камил рәвештә алырга өйрәтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Намаз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сахабалары белән мәчеттә утырганда бер сахаби кирде. Барып намазын укыды. Нәрсә булгандыр? Нәфил, сөннәтме, тахиятул масҗид намазымы? Һәм килде, сәлам бирде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Ирҗи фасалли фа иннaka лам тусалли." Син ди бар кайт та яңадан укы намазыңны диде. Чөнки синең намазың намаз булмады диде. Бу яңадан барып укыды. Нәкъ шулай. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Бар яңадан кайтты, яңадан намазыңны укы, намазың намаз булмады" ди. 3 мәртәбә кайтарганнан соң бу кеше әйтте: "Я Расулаллаһ, күрсәт алайса миңа, ничек укыргасың ул намазны" диде. Әгәр мин башкасын белмим диде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аны бастырып, үзе басып, аңа өйрәтте. Өйрәтте дөрес итеп, күркәм рәвештә намаз укырга. Кайбер кешеләр рукуга төшеп җитмиләр, менеп китәләр. Рукуктан әле менеп җитмәде, инде сәҗдәгә китәләр. Сәҗдәдән әле менеп җитмәде, утырмады ике сәҗдә арасында, тагын чыгып китә. Аның намазы намаз түгел. Итминан дигән кагыйдә бар җәмәгать. Дөнья ярылса да, бу эшләрне тиешенчә эшләргә кирәк. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бар кайт, намазыңны кире укы, чөнки синең намазың намаз булмады ди. Менә бу нәрсәне күрсәтә. Намаз укыйсың икән, килде китте укыма намазыңны. Тавык җимеш укыган кебек укыма намазыңны. Укы хушуклык белән. Һәрбер гамәлен камиллеккә ирештерергә тырыш, һәрбер зикрен әйтеп. Уразада Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Абу Хурайрадан килә, Имам Бухарида хадис: "Әгәр дә кеше ди ураза тотканда калдырмаса ялганны ди, калдырмаса үзенең дурфалыгын кешеләр белән әйткәләшеп әрләшүен ди, Аллаһы Тәгаләгә аның ризык һәм суларын калдыру кирәкми ди. Аллаһка аның бернинди кыйммәте дә юк аш йөрүендә." Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Күпме кешенең төнге намазы ди, тәһаҗҗүде, намаз түгел, йокысыз калган төн генә ди. Ә күпме кешенең уразасы ди, аш йөргән көндез ди, көн ди. Ураза түгел ул ди, аш йөргән көн ди. Бүген син ураза тоттыңмы? Юк, син бүген аш йөрдең. Чөнки синең гайбәт, ялган, тегенең белән әрләштең, моның белән теген алдадың. Менә шуңа күрә уразаның да хикмәте нәрсә? Ул достойный, лаеклы ураза булырга тиеш, камиллеккә. Коръән уку. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Бухари, Муслимда килә. Кем ди Коръәнне укыганда махирлык белән, махирлык искусны, ягъни уста итеп, дөрес итеп, һәрбер хәрефен әйтеп, тәҗвид кагыйдәләрен үтәп, яхшы күркәм итеп укыса ди, ул гамәл язып баручы фәрештәләр белән бер тигез булыр ди. Карагыз, кешеләрнең гамәлләрен язырга Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә тапшырды. Ул фәрештәләр хөрмәтле. Кем Коръәнне
махир булып, ягъни уста итеп, дөрес итеп укыса, аңа ди шушы фәрештәләр дәрәҗәсе бирелер ди. Карагыз. Шуңа күрә бар кешеләр 20 ел элек алфавитны ятлап, Коръан укый башлаганнар. 20 ел элек ничек кагыйдәләрне бозсалар, бүген дә шулай бозалар. Чөнки Коръанны камилләштерү өстендә эшләмиләр. Тәҗвид кагыйдәләрен өйрәнмиләр, остазга бармыйлар, дәрескә бармыйлар. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям нәрсә диде? Махир итеп, уста итеп, дөрес итеп укучы фәрештәләр дәрәҗәсендә булыр диде. Хәтта җәмәгать Коръан уку, намаз уку кебек түгел. Хәтта азанда да осталык кирәк. Азанны беләбез. Иң беренче булып бер сахаба шунда күрде. Абдулла ибн Зайд. Ләкин азан әйтимме дигәннән соң, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям, юк, син әйтмисең диде. Билал әйтсен диде. Бар үйрәт Билалга диде. Ни өчен? Билалның тавышы матуррак иде. Шуңа күрә муазин дәген арадан сайлана, тавышы моңы булган. Ул чөнки кешеләрнең күңелләрен күтәрергә тиеш, качырга тиеш түгел. Хәтта азанда да карагыз, камиллеккә чакыра динебез. Хәтта җәмәгать кешегә күрсәтми торган шундый гамәлләр бар. Кешеләргә күрсәтеп эшләнми торган гыйбадәтләр бар. Бер караганда бер кем дә күрми, ләкин шунда да камиллек булырга тиеш. Шуларның берсе мәйетләрне кәфенләгәндә. Кеше мәйет кәфенли икән, беләбез, уларның соңгы күлмәген кидертә. Аппак матур күлмәкләрен кидертеп, хушбуйларын сөртеп, юындырып, чистандырып, без аны Аллаһка кунакка җибәрәбез. Тегендә чыкырга тыкмыйбыз, безне советлар өйрәткән кебек. Юк, biz аны Аллаһ хузурына затабыз, хөрмәт белән. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Иза каффана ахадукум ахаху фальюхсин кафанаху" диде. Бу Имам Муслим җыентыгында килә. Әгәр дә берегез үзенең кардәшен кафенләсә ди, фальюхсин кафанаху ди. Матур итеп кафенләсен ди. Яхшы итеп кафенләсен ди. Ягъни тиешенчә, аның бит бар өстеңнән төшерә торган шартлары, шурнадың да җибәрдең җиткән кебек, ләкин юк, сөннәт буенча һәрберсен туры китереп, һәрберсен әзерләп, матур итеп кафенләү, җәмәгать, ул бит менә кемнең мәйет юганы бар, сабый балаңны да алай тормыйсың. Сабый балаңны да андый хөрмәт белән юмыйсың. Шулай бит, әлхәмдүлиллаһ, бу безнең динебез. Үлгән кешенең дә нинди зур хакы диндә. Аның гәүрәтләрен ябабыз. Теләсә ничек ачып куймыйбыз, шулай бит. Бу бит хөрмәт, бу камиллек, мәйтне юганда да җәмәгать. Хәтта җәмәгать алай гына түгел. Ир заты мөселман. Кайтып хатыны белән йоклаганда да Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Яхшы итеп йокласын" диде. Моңа да күпме хәдисләр бар, шуларның берсе генә. Моны мисал итеп китерәм. Бүтән җирдә без тырышырга тиеш камиллеккә. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Әгәр дә берегез кайтып хатыны белән якынлык кылса ди, хатынына изгелек кылсын ди." Карагыз. Максат хатынына изгелек кылсын ди, үз эшен генә эшләмәсен. Хатынына изгелек кылсын ди, үз ихтияҗын үтәп, хатыныныкы үтәлмәсә, аныкын да үтәсен ди. Әйе җәмәгать. Тиз генә эшен эшләде дә, булды, рәхмәт, матурым, мин киттем. Алай түгел, ул бит хайван түгел. Икенче бер хадистә килә, ишәкләр кебек, хайваннар кебек булмасын ди. Шуңа күрә хатын кызны ярату, аңа хәерле сүзләр әйтү. Аннарсын ирләр йөриләр, менә хатынны айрам әле, якынын китерми, тегесе китерми, син килерлек бул әзрәк кенә. Кыяфәтеңне кара. Борын тишегеңдәге йоннарыңны әзрәк кенә йылкы, култыгасларыңны чистарт, дезодорант сөрт, юынып кил. Без бит яратабыз матур хатыннар. Шуңа күрә карагыз, җәмәгать. Мин моны ни өчен мисал итеп китердем? Бабайлар кайттылар да, монда безгә хәзрәт Казаннан өйрәтә дип утырмагыз. Алай уйлый күрмәгез. Ләкин җәмәгать, һәрбер әйбердә карагыз. Иманнан башлап, тәһарәт, намаз, ураза, хаҗ турында да күп китерергә була. Ачуланмаса, кешеләр белән әрләшмәсә дип килә хаҗда. Әнисеннән туган савый бала кебек кайтыр дип килә бит. Һәрбер әйбердә совершенство.
совершенство, камиллік. Хатта мәйт юған, мал сұйғанда пышағын үткіннесін дейді. Әгер де бірігіз үтірі екен, малны сұя екен, яғни, нәрсе дейді, оны үтіруіні жеңілейтсін дей. Яғни, үтмәс пышақ біле сұймасын. Үткен пышақ білен, білген кіші сұйырға тейіш, малны ғазапларға ярамай. Мына шуан көре, мұндай мисаллар жәмәғат біздің сүннеті бізде бүтінісі бар, har бір ғамәлге қағыла. Шуан көре, мұсылманның мына шушы күн көріш ғибадетін камилләштіруі, аны дүнияға да шушы қараш білен қарарға иреті. Әгер де сен ахиретіңні камилләштіру білен шүғілленесің екен, сен дүнияңны да матурлай башлайсың. Ахиретні матурлау дүнияңны матурлата. Һәм сен дүнияда ниндидер бір ғамәлге алынғансың екен, ниндидер бір профессия алғансың екен, ниндидер бір іш алғансың екен, сен тырышасың шул ішіңні де камил етіп башқарырға. Ала ярамай, ярар инде, ярамаған тағын. Ярар инде шул хатлык дүния гына бит инде бу. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Инналлаха", Байхақи риваятында килә, "Юхиббу иза амила ахадукум амалан ан ютқинаху" диде. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһ Тәгалә ярата нәрсәне ди? Әгәр дә сезнең арагыздан берегез bir ғамәлне эшли икән, bir эшне эшли икән, ул эшне ан ютқинаху итқан белән, ягъни тиешле дәрәҗәдә, яхшы иттереп, матур итеп эшләүне ярата диде Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә нәрсә генә тормышыңда эшләмә. Син укытучы икәнсең, син иң яхшы укытучы булырга тиеш. Математик укытасың икән, син иң яхшы математик булырга тиеш. Рус телен укытасың икән, син иң яхшы рус теле булырга тиеш. Синең шәкертләрең иң яхшылары булырга тиеш. Машина йөртәсең икән, син профессионал булырга тиеш. Машина күрмәгән кеше сине машина йөртергә булырга тиеш түгел. Әгәр дә син кирпич саласың икән, син кирпичеңне дөрес итеп салырга тиеш. Кай вакыт братларны чакырасың, үй салырга, түбә ябырга. Аннан братлар ябып киткәннән соң, ни братлар килеп төзәтәләр. Бу бит дөрес түгел. Кеше алынган икән, менә син әйтәсең икән, беләсеңме түбә яба? Беләм. Димәк, син әманәт итеп алдың. Син моны түбәне дөрес итеп ябырга тиеш. Аннан соң синең арттан аны сүтеп, төзәтеп, кемдер сүгенеп йөрергә тиеш түгел. Әгәр дә син әйткәнсең икән, мин отопление кертәм дип, укы син аны беренче өйрән. Кайбер кешеләр отопление кертә белмиләр, алар теге утюкны ябыштырырга гына өйрәнгәннәр. Алар белмиләр система отопления, алар укымаган физиканы, алар белмиләр бер әйберне дә. Ләкин әйтәләр, мин беләм диләр. Аннарысын кеше әйтә, нигә ди, бер мәчеткә чакырдылар, ясап киттеләр шулай, зур мәчет. Бардык, инвестор әйтә, инде акчасын бирде, егетләр җылытмый битте. Шуннан алып килдек, икенче бер шәһәрдән специалистлар, алар утырдылар да көләләр. Кем моны ясады дип. Система бөтенләй дөрес түгел. Ничек инде кеше бит әйткән, мин беләм дигән, бәясен куйган. Бу бит әманәткә хыянат. Шуңа күрә җәмәгать дөньяви эшләрдә дә тырышырга кирәк, камиллеккә барырга. Менә моңа безнең динебез өйрәтә. Берничә сүз генә русчада әйтеп китәм, алайса кемдер аңламыйча утырдыр. Дорогие братья, сегодня мы говорим о девизе мусульманина. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: если будете просить у Аллаха рая, то просите фирдаусуль а'ля. Просите у Аллаха наивысшую степень рая. В другом хадисе пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: воистину Аллах любит, когда кто-либо из вас совершает какое-либо дело, чтобы он это дело совершал наилучшим образом, должным образом, чтобы он это дело доводил до конца. Поэтому мусульманин, он должен всегда стремиться к совершенству. И когда он будет ставить для себя какие-то цели, что я в жизни должен достигнуть вот этого, в судный день я должен быть с этими, он должен выбирать наилучшую цель. И хочу рассказать небольшую историю.
которую рассказал нам Абу Муса аль-Аш'ари, один из подвижников, ради Аллаху анху, что как-то раз посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, во время своего путешествия он остановился в пустыне у одного бедуина. Он зашел к этому бедуину. Бедуин – это человек, который пасет овец. Он не знает город, у него, может быть, низменные свои цели. Вот у него овцы, главное, чтобы жили, вот многие так живут. И посланник Аллаха, уходя, он обратился к нему и сказал: что ты хочешь, скажи. Это как в сказках, пожелание, какое у тебя. Вот представьте себе, самое любимое создание Аллаха, самое великое создание Аллаха, пророк Мухаммад, у тебя дома, и уходя от тебя, он обращается к тебе: пожелай, что захочешь. Скажи, что ты хочешь. Бедуин подумал и сказал: мне бы овец, там верблюдов снаряженных, чтобы хозяйство вести, и, может быть, слугу какого-то. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, удивился его пожеланием и спросил еще раз: что ты хочешь? То есть скажи что-нибудь серьезное. Перед тобой пророк Аллаха. Бедуин подумал и повторил те же слова. И посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: ты не смог попросить даже то, что попросила дряхлая старушка из народа Мусы, алейхиссалям. И тогда сподвижники, они спросили: я Расулаллах, а что за старушка, что она попросила? И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, рассказал им эту историю. Когда пророк Муса принял решение покинуть Египет с сынами Израилевыми, они сбились с пути. И тогда ученые мужи, ученые аксакалы, они обратились к Муса, алейхиссалям, и сказали: о пророк, когда-то пророк Юсуф взял с нас клятву, что мы не покинем земли Египта, пока не заберем его останки с его могилой. То есть Юсуф просил аксакалов, чтобы они не оставляли его на этой земле, чтобы они забрали его останки. Поэтому мы не покинем эти земли, пока не заберем эти останки. А у Мусы своя задача. Нужно забрать народ, так ведь? И покинуть эту землю. Тогда Муса спросил: а кто знает могилу пророка Юсуфа? Тогда аксакалы сказали: эту могилу знает только одна дряхлая старушка. Только она знает, больше никто. И Муса, алейхиссалям, сказал: найдите ее, приведите ее, спросим у нее. И вот к Муса, алейхиссалям, привели эту старую, дряхлую старушку, у которой уже мяса не осталось на теле, кожа до кости. Все, она уже вот-вот умрет, ей ничего не надо. Ей не надо то, что бедуин попросил, там коровы, верблюды и так далее, и так далее. И когда она поняла, что к нему обратился сам пророк Муса, а у нее такого в жизни больше не будет, никогда не было и не будет, она сказала: я покажу тебе это место, Муса, если ты примешь мое условие. Она начала торговаться с ним, потому что она прекрасно понимала, что другого такого шанса у нее никогда не будет. И Муса, алейхиссалям, ему нужно найти могилу. Он сказал: какие у тебя условия? Какая у тебя просьба? Вот эта дряхлая старушка посмотрела на Мусу и сказала: я хочу быть с тобой в раю, рядом с тобой. Она не стала говорить: мне можно в раю тоже, попроси у Аллаха, да? Нет. Она сказала: я хочу быть рядом с тобой в раю. Конечно, Мусе эта дерзость не понравилась, наглость. Он начал сердиться, но Аллах дал ему знать, что он должен выполнить ее условия. И он попросил у Аллаха это. И тогда она показала озеро, они вычерпали всю воду, нашли могилу, забрали останки и покинули земли Египта. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что Аллах осветил, они все это делали ночью, и Аллах осветил им всю дорогу. Вот
пророк, алейхиссаляту вассалям, дал знать, понять всей умме, что даже дряхлая старая старушка, у нее цели в жизни были намного выше, чем у этого бедуина. Поэтому ислам, дорогие братья, призывает нас ставить высшие цели и добиваться, трудиться. И Аллах любит, когда кто-либо из вас совершает какое-либо дело, чтобы он делал это наилучшим образом. Я вот сделаю, авось примут, авось пронесет. Дома хатын айта, вот поширяем, авось сожрут все, да? Никто же не жалуется, да? Вот такого не должно быть. Поэтому иногда, вот когда некоторые братья или сестры что-то делают, иногда говоришь, вот можешь, вот YouTube открой просто там посмотри хотя бы пару роликов, как это надо правильно делать. Вот на самом деле это все мы должны учиться и добиваться к совершенству. Agarda ish ishlaysan ekan, umr bo'yi shu ishingni o'rgan. Yangi olimlar bor, yangi texnologiyalar bor, yangi instrumentlar bor. 20 yil ilk olgan diploming bilan maqtanib yurmang deb yashirib qo'yani bir kimga da kerakmi ul hozir. Agarda sen 20 yil ilk kuyovga chiqding ekan, ham 20 yil sen eringga pishirasan ekan, gubadiya ham ering yilmayib boshi ekan, bu hali tamna degan so'z tugul, может sendan qo'rqadir u. Шуңа күрә хатын кызда өйрәнергә тиеш. Пешерә икән ул аны яхшы итеп пешерсен. Матур яңа әйберләр өйрәнсен. Менә шулайтыр без бөтенебез тырышырга тиешбез камиллеккә ирешергә. Шуңа күрә Раббым Аллаһ безгә менә шушы хадис һәм аятларда булган, чакырган, өндәгән камиллеккә ирешергә, үз өстебездә эшләргә, кимчелекләребезне بترو استندا خدمتي ترجع رب نصيب يتسن بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله